Құр'ан Аллаһы Тәғәлә тарафынан җибәрелгән иң соңгы изге китап. Моңа кадәр бастырылган татарча тәфсирләрнең күбесе замана укучысына аңлашылмый иде. Борынгы дини терминнар бик күп. Бүген Татарстан Диния нәзарәте әдәби телгә, бүгенге вазгыятькә, хәзерге татар кешесенә аңлаешлы итеп яңа Коръән тәфсирен басмага әзерли. Ул аудиоязма форматында да тәкъдим ителәчәк. Эш барышы белән Гөлия Садыкова танышып кайтты. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال إن Құр'ан Аллаһның сүзедер. Құр'ани Карим Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва салламга Җабраил фәрештә аша 23 ел буе гарәп телендә иңдерелгән. Беренче тапкыр 7нче гасырда китап буларак тупланган. Құр'ан сүрәләрдән тора. Сүрәләр үз чиратында аятләрдән. Бүген һәр кешенең Коръән аятлары белән үз телендә танышу мөмкинлеге бар. Коръән тәфсирләре эшләнелә. Тәфсир гарәпчә фәссара сүзеннән алынган. Аңлатма бирү, яшерен әйберне ачу мәгънәсенә ия. Тәфсир Коръән аятләренең мәгънәви аңлатмалары фәне. Гыйлем буларак ул инде Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям заманыннан ул килә, чөнки Аллаһ Таала үзе кайбер аятларын үзе аңлата гарәп телендә. Кайбер аятларны Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең хадисләрендә, сөннәтендә аңлата, ә кайбер аятларын инде сахабалар аңлата. Ул Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям заманында ислам динен кабул иткән кешеләр. Аллаһ Таала бу фәннең, тәфсир фәненең хаклы гыйлем икәнлеген үзе күрсәтеп тора. Бүген Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте яңа тулыландырылган, замана укучысына аңлаешлы телдә эшләнелгән Коръән тәфсирен әзерли. Әлбәттә, Коръәнне халыкка үз телебездә җиткерү эшләре элек тә алып барылган. Курсави, Ялчыгыл, Камил Мутыйгый һәм башка авторларның эшләре, бүгенге чор язучыларының да аңлатмалары бар. Тулыландырылган бердәм тәфсир дә инде булган хезмәтләргә нигезләнгән. Асыл буларак без Махмуд Ал-Уфи рахим хафизаулланың тәфсирен алды Коръәни Мәҗид. Ул төрек телендә язылган. Нәсәфи тәфсирен, Хәнәфи мазһабының галимнәренең Нәсәфи тәфсирен кулландык. Аннан безнең галимнәребезнең, мәсәлән, Тасхилул Баян һәм шул ук вакытта Итқан тәфсирләрен кулландык. Ягъни Әһле сөннәт вәл җәмәгать галимнәренең тәфсирләрен, файдалы булган тәфсирләрен, безгә файдалы булачак тәфсирләрен кулланырга тырыштык. Андагы булган, мәсәлән, ялгышларны, җитешсезлекләрне без төзәтергә тырыштык. Тәрҗемә берничә ел буе эшләнелә. Актив фазасы узган ел башлана. Тәфсирне дин галимнәре, тел белгечләре әзерли. Татар грамматикасына, стилистикасына хас булган үзенчәлекләр истә тотыла. Мөмкин булганча Коръән аятләренең сүзләрен саклап, кайдадыр аңлашылмаучанлык килеп чыга икән, без аларны җыелар эчендә аңлатып төзедек. Сылтамалар искиткеч бай мәгълүмат бирә, хәтта шушы Коръән тәфсирен укып, игътибар белән укып чыккан кеше аңлый ала фикх мәсьәләләрендә, аңлый ала хәтта гакыйда мәсьәләләрендә. Чөнки нинди җыентыкта бу аят хакында фикер китерелгән, икенче җыентыкта бу фикер тагын да тулыландырылганмы, юкмы, безнең Хәнәфи мәзһәбендә ничек булырга тиеш, менә булар барысы да тәфсилле аңлатылган. Тагын бер мөһим момент, бу Коръән тәфсире басылды мусхаф белән. Һәм анда Коръәндә бер биттә аның мусхафы, ягъни гарәп телендәге тексты урнаштырылган, аннан соң аның тәфсире бирелгән. Коръән тәфсире инде басмага әзер, аны китап кибетләрендә таба алачакбыз. Шулай ук аудио язма форматында да тәкъдим ителәчәк. Әт-Тин, Инҗир сүрәсе. Мәккә чорында иңгән сүрә, 8 аяттан гыйбарәт. Рәхимле һәм шәфкатьле Аллаһ исеме белән. Беренче аят. Татарстан Яңа гасыр каналы алып баручысы Илдар Кыямовның дини язмаларны тавышландыру беренче тәҗрибәсе генә түгел. Һәр чак дулкынланам, җаваплы хезмәт ди ул. Август ахырында башланган эш шулай ук тәмамланып килә. Шушындай китаплардан без аларны укыйбыз. Аны безнең хезмәткәрләр 4 өлешкә бүлделәр. Бу сыйны менә соңгысы 4нче өлешне эшләп ятабыз. Монда китаплар тагын 3 иде. Булардан тыш әле тагын шул әйткәнебезчә тәфсирләре, комментарийлары бар. Алары 100-120 битләр тирәсе чыга торгандыр. Бу бит инде язылган текст, язма текст. Ә без аны сөйләм тексты итеп тамашачыга тәкъдим итәбез, сөйләм рәвешендә оештырабыз. Монда инде һичшиксез интонация, монда басымнар һәм тамашачы аңларга тиеш.
Кайвакыт әле дөресен әйтергә кирәк, катлаулы китап булгач без үзебез дә аңлап бетермибез. Тукталабыз да, аннан соң ачыклыйбыз. Ә менә монда нәрсә әйтергә теләгән икән автор, нинди хикмәт менә монда, нинди сүз, нинди юнәлештә, басымны кая куярга, кеше аңласын өчен ничек дөресрәк әйтергә дип, бергә уртак фикергә килгәч инде без төзек һәм чиста вариантын тәкъдим итәбез дип уйлыйм. Безнең менә шуннан да Коръәнне без беренче көннән яза башладык һәм монтажерлар аны чистартып, төзәтеп эшли дә баралар. Инде менә безнең укучыларыбызның татар милләтеннән булган милләттәшләребезнең кулына килеп эләккәннән соң ниндидер аңлашылмаучанлыклар килеп чыга икән, ягъни халык җөмләне аңламый. Яисә грамматик яктан ниндидер җитешсезлекләр, кимчелекләр күрәләр икән, бу очракта һич кенә дә гаеп итәргә түгел, ә менә безнең Хозур нәшриятына мөрәҗәгать итеп яки безгә мөрәҗәгать итеп, әлеге фикерләр белән, тәкъдимнәр белән уртаклашуларын сорыйбыз. Аллаһ Тәгалә менә шундый мөмкинлек бирә аларга да, гыйлем аларга, безгә дә камилләшергә. Коръән тәфсиренең рус теленә тәрҗемәсе дә әзер, ул тулысынча татар телендәгесе белән аваздаш. Шул ук структура, принципка корылган. Бу ел ахырында алар икесе дә һәм дискта дөнья күрер дип көтелә. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан.